Республикала урындагы башлангыстарды яклау программаһы 2014 елдан уңышлы эшләп килә. Унда катнашучылар да елдан-ел арта бара. Оның ярдәмендә авылдарга янинә халыктың яшәеше ыңгай якка үзгәрә. Ялса авыл биләмәһенең Ялса авылында нәкъ ошо программага ярашлы халыктың тәүге ултырышы булып узды. Авыл кешеләре урындагы мәдәният усагында йыелышты. Теркә узган арала теләүселәр хәрби операцияга ебәрү максатыннан маскировка сеткаһын бәйләнә. Йыелыш башында авыл биләмәһе хакимияте башлыгы Ирек Юдаев халыкты урындагы башлангыстарды яклау программаһы белән тулырак таныштырды. Ялса авылының урындагы инициативаларды яклау программаһында катнашуы, икенчесе турында тәлеп бетендә беренче вопрос информация. Урындагы инициативаларды яклау программаһы буенча Ялса авылы ошо программада катнашу буенча шунан предварительный проекттың ниндәй хараудан ниндәй проект буенча ошо программага керәбез, шуның буенча и дүртенчесе инде инициативный группаны хайлау буенча. Каршылар юкмы көн тәртибе буенча? Улайһа тавышка куябыз, кемдә кем ошо көн тәртибенә риза, шулар кулдарын күтәрә. За. Әйткәндәй, Ялса авыл биләмәһе был программала беренче тапкыр катнашмай. Елда катнашып, берәй яхшы эш башкарып киләбез ди Ирек Раялулы. Безнең авыл советы ел һайын урындагы инициативаларда яклау проектында катнашып килә. Һәм менә күп эшләр башкарыла авыл өчен кирәкле. Шул исәптә менә Ялса авылында 2019 елда балалар баксаһы ремонтланды, крышаһы, тәҙрәләре алмаштырды, тротуарный плиткалар һалынып, заборлар алмаштырылды инде. Һәм авылга ямь биреп утыра менә бүгенге көндә. Шулай ук быел Ялса авыл биләмәһенең Хапаш авылы янындагы зыяраттың кәртәһен алыштыргандар. Урындагы инициативаларда яклау проекты буенча быел Хапаш авылында зыяратты кәртәләнәк. Смета хакы 1,349 меңлек булды. Приоритет ямгыяты башкарып сакта бул эште үзебезнең авыл егете Инчиголов Вадим. Менә бик матур итеп эшләне. Халык да доволен эше менән. Менә ярдәмгә да килделәр, буяштылар, эшләштеләр. Бик матур да килеп сакта. Менә бу эшләнгән эш инде бик күп елларга турыр дип ышанабыз инде. Быга тиклем кәртә нисеген? Быга тиклем кәртә агастан ине, агасы инде сереп бара инде. Агас удакка түгел бит инде. Хәзер имәндәр дә менә торышы шул хәттәм генә бер 10 ел торамы, юкмы имәндәрнең. Шуңа күрә менә тимердән эшләргә дип авыл халкы менә һөйләштек тә, инде тимер менән эшләргә эшләп куйдык инде. Яңынан йыелышка кайтабыз. Халык программага ярашлы төрле һораулар буенча һөйләшүләр алып барды. Асыктан-асык барган фикер алышу барышында төрле тәкъдимнәр яңгыраны. Яшьтәргә спортзал кирәк дип белдерделәр. Бәгъзеләр урындагы авыл зыяратының кәртәһен алыштырырга, агас ултырту һәм уны кәртә астына алу кебек тәкъдимнәр индерде. Зыяраттың әле кәртәһе үзенең функциясын выполняет. Шуңа минең тәкъдим буенча шул 1,3 миллион, 1,2 миллион спортзал Ялса авылында ачылга. Чөнки яшьтәр өчен спортзал кирәк дип уйлыйм. Ананда Сәлам дигән нәйрәгәһендә бина тора. Уның 1,2 миллион бидонның төбәһен дә алыштыралабыз. Исендә берәнди штукатурка эшләп, тәҙрәһен дә алыштырып, берәнди пушкалар менән утепление эшләй алабыз. Ярты ел буе йылы яисендә анда көрәш маттар алып, балалар Хапаштан да, Вәлиттән дә килеп монда көрәш менән шөгыльләнә алалар. Һәм артаманда Атайсал проектына бәлки шул үҙебеҙ рәтләһәк, көрәшен каплаһак, Атайсал проекты аша бәлки дополнительный тагы инвестициялар алып, артаман эшләргә кирәк инде әлбиттә. Уже күренеп тора бит авыл менә нейде бинаны үҙләре эшләне. Тимәк, авылда теләк бар, спортзал менән балалар йөрөйәсәк дип, артаман спортзалга акса республика бюджетына һаласаҡтар дип уйлайым. Бәлки инвесторлар да табырбыҙ. Ултырыш барышында 11 кешенән торган инициатив төркем һайланды. Улар киләсәктә халык менән эш итәсәк. Киләһе йыйылыш декабрь айының урталарына күҙалланды.